Габдулла Тукай кечкенә музыкант. Уйга баткан утырмакта шагыйрь язып. Язадыр ул бар дөньяны онта язып. Каләм белән кайчак чәчен актаргалый. Чыгаргандай төрле уйлар баштан казып. Яза шагыйрь каләмене кулдан куймый. Бер уйлатып ташлый, тагын берне уйлый. Шулай тыныч утырганда безнең шагыйрь ит турында кемдер исә быргы уйный. Тынычлыкны боза аның эше таушы. Килә аннан бер тыңласаң мәче таушы. Бер тыңласаң чинау, бер тыңласаң майланмаган арба тәгәрмәче таушы. Китә кәйфе, шагыйрь тамам хәйран кала. Кайдан чыкты, бер дә уйламаган белә. Кычкыра ул ачу белән тәрәзәдән. Тиз кит, малай, ит турымда тавышлама. Йөгереп качып китте тизек шаян малай. Биразга туктаган булды, юра малай. Шагыйрь тагын ихлас белән эшен эшли. Тавышлардан котылдым дип, я Ходай. Җыеп торган чакта гына шагыйрь хәлен. Ходай орган, быргы уйный башлый тагын. Ништәргә дә белми шагыйрь ачуыннан. Идәнгә ыргытып ташлый язганнарын. Уйный быргы, һичбер вакыт туктап тормый. Мискин шагыйрьнең күкрәген, җанын тормый. Шагыйрь инде ништәргә дә гаҗиз калгач. Булмас, ахры диде, бер хәйлә кормый. Кычкырды ул, килче монда, чибәр бала. Йөгереп кил дә, менә минем кулга кара. Бирәмен мин быргың өчен 15 тиен. Акыллы син, шул быргыңны сатчы миңа.